Достар, туганнар һәм почти туганнар, хәерле көн. Ниһаять минем хыялым тормышка ашты. Бу әйберне минем сезгә инде күп тапкыр күрсәткәнем бар. Читтән генә. Ә ул хәзер минем күз алдымда, карагыз әле. Күз алдымда нәрсә барлыгын чак кына соңра күрсәтәм. Әлегә монда карагыз әле. Мәскәүдә сапта йөрүчеләр фестивале гөрли. 3000 катнашучы. Һәр кемдә менә шундый сап, ягъни кабартылган такта һәм кулда ишкәк. Кем генә юк монда. Суның атасы Нептунда әнә ничекләр итеп ишә. Без бара торгач, вакыт монда күз төшереп аласың. Дигәндә бер хатынның мескен хәле беткән, сузылып яткан. Хәзер аның янына менә бу абзый килә бугай. Юк, аның янына түгел ахрысы. Монда хәтта сапларны кабарталар, карагыз әле. Финиш Петр I һәйкәле янында урнашкан. Катнашучылар тизлеккә ярышмый. Иң мөһиме, тамашачыны фестиваль оештыручыларын костюм үзенчәлекле итеп бизәлгән сап белән шаккатыру. Иң-иңнәренә бүләкләр була. Берәүләр финишка килеп җиткәч кенә суга гөпелдәп төшә. Әйтик, менә бу клоун да шактый вакыт ярга менә алмый азапланды. Дельфин бака костюмнарын кигән катнашучылар да тамашачы игътибарын җәлеп итте. Инде видео башындагы теге шаккаткыч әйбергә әйләнеп кайтыйк. Күз алдында карагыз әле. Бу бит теге һәйкәл. Мин сездән күп тапкыр сораган бар, бу нәрсәгә охшаган дип. Кемдер балчыкка, кемдер абыйдыгыз букка охшаган дип әйтүче булды. Хәзер мин шушы букны тотып карыйм җәмәгать. Менә ишештәсезме? Ише куыш, якыннан килеп карарга мөмкинлек туды, Аллага шөкер. Крымская набережная, Крым яр буеннан барганда күз алдыма тагын бер әйбер килеп басты. Әйтем, нәрсә микән бу? Бу теге букның берәр энекәшеме соң әле? Карагыз әле. Шулай аңлашылмый торганрак әйбер. Нәрсәгә охшатасыз сез моны? Языгыз әле, яме? Менә монда язылган. Public Art Balance дигән. Күрәсезме, 23нче елда ясалган. Моның үсте киң, асты тар. Янәсе нечкә, ләкин ник аяк теләсән инде гәүдәне тота ала дигән фәлсәфәне үткәрәләрдер монда күрәсең. Достар, бәйрәмгә килгән җирдән бирәләр ботка. Бушка, мин инде анда алдым. Карагыз, порциясы ярыйсы, ите бар, ипи бирәләр, чәй бирәләр. Күрәсезме монда әнә? Күпме кеше, бүтән кеше бушка ашый, ләкин шул вакытта зур давка юк. Әле хәтта менә шушындый суларны да бирәләр бушка. Это тоже бесплатно, что ли? Яблоко, да? Алманы да бушка бирәләр. Мәскәүдә яшәсәң, дуслар, велосипед тәгәрмә өчен 11 меңгә алыштыралар, ләкин шул вакытта бушка. Әнә ничек кечкенә кеше алмаларны учлап нитә. Ала җыя. Килегез Мәскәүгә, ашагыз, яме? Хәзер, дуслар, әйдәгез алмаларны алыйк әле. Менә карагыз. Күпме алма? Һәм тегеннән килә безгә алма. Әле карагыз, шундый зур дәү алма. Менә тагын кайда менә шулай бушка ашап йөри аласың рәхәтләнеп. Көндә без килә алмыйбыз мондый. Булмыйдыр инде мондый чаралар, ләкин әллә нигә бер булуы яхшы. Карагыз, бер малай суда йөри машина белән.